بسم الله الرحمن الرحيم رحمته و مرحمته شكسز درجدا كيم بولغان الله اسمه بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسنن باشقرتستان وكيلدگه هم باشقرتستان تطرلار ملي مدني افتنوميسنن بيك اسلام تغليمتنا بغشتنغان ديني اجتماعي پروغرامو بزنن نوبتتاغ شغرلشن تقديم اتبز بغن جنر غزغا رخات تنر غزغا سيخات بيرگان هم ده sizlerini kundalik mashaqqatlardan ayırgan. Xalqımızın hürmet hem büyüklük yası ituşi mıhtabar şahıslar bizden bulgan Amirxan babamız Yenikeyev'nin mübarek icadına bağışlangan programımızın ikinci bölümünü taqdim etersiz. قال فيها خانم منا مين وزم ده بالميم ني شندر بو جانما كندا سين كيراك ديماك امير خان بابا بز ينيكي كيراك انن يازمشه انن تقديري انا تاريخ بزده ملت بزده حقيقي قراش نيدن گودلندي امير خان ينيكي ижатын 2019 жылда 110 жылдығы белән бәйле таратуға таратуға бәйле без менә мондай гамәлләр башкарган идек. Әмирхан Иникенең әсәрләре соңгы тапкыр 2003 жылда дөнья күргән була. Инде яңадан бастыру кирәклеге көн кебек ачык. Һәм 2019 елда без аның 3 томлыгын нигездә зур күпчелек әсәрләрен шушы олы өч томлыкка сыйдырдык. Дөрес, Кыяш байыр алдыннан исемле менә шушы 96 елны дөнья күргән әсәре яңадан әле ул томнарга кермәде. Әмирхан аганың әсәрләрен бүген ничек укыйлар, ничек яраталар дигән сорауга мин булай җавап бирер идем. Беләсезме, 2015 елда мин Әмирхан Иникені оның юбилейін үшлесі бар бейді деп, мен Тимир Шарипович Шаймиевқа мәжағат еттім. Мен Тимир Шарипович Шаймиев мұхтарам біздің бірінші президентіміз бұлай деп жауап берді. Әмирхан ағана мен көрген кіші. Хеш шексіз мұны үшлерге керек деді. Һәм оның ярдәме, Татарстан хөкүмәтенең ярдәме, мәдәният министрлыгының улы ярдәме белән без 19 елда өр яңадан зур гамәлләр башкардык. Мемориаль тактада куелды. Ул яшәгән йортта мемориаль тактада куелды. Зур кичәдә оештырылды. Аудиокитапта дөнья күрде. Русча басмалар, инглизчә басмалар да яңадан дөнья күрде. Фото альбом нәшер ителде. Һәм бу чараларның һәммәсендә безнең хөкүмәтебез, Әмирхан Иникене белгән хөкүмәтебез, ихластан яраткан хөкүмәтебезнең башлап йөрүе үзегенә ни тора бит. Ә инде мәктәп укучысы, студентларыбызга, яисә татар укучысына килгәндә, әйдәгез санап үтим. Соңгы елларда 18 елны Әмирхан Иникенең Гөләндәм туташ хатирәсе повесте сәхнәләштерелде. Аны Кәрим Тинчурин исемендәге драма театры эшләде. 18 елны премьера булды, 19 елны ул барды. Режиссер Рәшит Захидуллин. Яисә быел Габдулла Кариев исемендәге яш тамашачылар театры әйтелмәгән васыят хикәясе нигезендә матурлык дип исемләнгән спектакль эшли. Ул гыйнварда дөнья күрәчәк. Яисә узып баручы 23 елны Айдар Җәббаров Рәшә повестына нигезләнгән Рәшә спектакль эшләде. Ул анда бер генә сәгатькәне дә кертеп җибәргән, хикәяләреннән өзекләр дә керткән. Кыскасы Рәшә буенча гына килеп чыкмаган. Халык бу спектакльләргә яратып йөри. Әтнә театры яңа гына йөрәк сирен күрсәтте. Соңгы елларда Әмирхан Иникенең әсәрләрен сәхнәләштерү, Әмирхан Иники әсәрләрен тыңлау мөмкинлеге, уку шактый күпкә күбәйде.
Кітап радиосында иң көп оқылған авторлардың, тыңланған авторлардың бірісі Әмірхан Еники. Бұл Әмірхан Еникінің біздің татар әдебиетінде, татар жәмәғатшілігінде ғажайып кең таралғандығы турында сөйлейді. Сөз ере сөз, оны популярлаштыруға да керекмей. Ол өзінен өзі халық көңілінде яши. Оны әнилер балаларына сөйлей. Оны біз мектеп балаларына Рус мектебінде де, татар мектебінде де бик яратып ішлей оқытабыз, оқыталар, оқытушылар. Шуңа күрә, мында бір ниндей популярлаштыру ихтияжы да йоқ. Ләкин шуны ғына қарағыз. Театрлар дәрре оқып алынды. Тарихшыларыбыз оның нәсіл тарихы білен қызықсына. Бұ түгілмі дәлел. Хүкіметіміз Әмірхан Еники бойынша бір сұрау білен мәрежағат етуге шындық әйтік ердем қолсызарға тұра. Әлігіне Әмірхан Еникінің хейкәлі турында, Әмірхан Еникінің юрты болған орындағы аллеяға Әмірхан Еники есімі турында, есімі бірі турында хатларға оңай жауаплар келді. Бұл Татарстан хүкіметінің Әмірхан Еники мирасына мінәсәбәті түгілмі? Әмірхан Еникінің хейкәлі демектен Марсель Ғалиевқа бір әңгімесінде ол бұлай дей. Марсель оға сұрау бер. Әмірхан аға, мен айтмассыз мекен. Шол сұрауға жауап беріп қорағыз әлі. Әгер де хейкәлігіз турында сөз жүртсілер, хейкәлігізді қойда көрерге тілер едігіз. Әмірхан аға күлімсіреп бұлай деп жауап бере. Енді Вафат болмас бұрын, хейкәлігізіні қоя орнаштырық деген сұрау берселер, мен юғары ұслан тауында деп жауап берер едім. Бұ дүнияға бейіктен, бейіктен қарап тұрасым келе. Демек, Әмірхан бабамыз, зирек зейінлі, камил ақылы, тулы иманлы, шахсият. Мына бүгін Рияханым сіздің білен әңгімеден соң көңіл ұфықларымыз жиһаннардан кең болды. Енді ол жәннәт бақшалары кебек дәвамлы болып яңарып тұрсын. Бүгінгі сіздің хызметлеріңіз хақына аның сауаплары да ғамал дәфтерлеріңізге таңнар ағырғанша, йылдызлар әйләнгәнше язылып тұрсын. Амин, рахмет. Ескеткіш шушы тілеклеріңіз үшін, ғуммен шушы әңгіме үшін, шушы әңгімеге мені шақыруыңыз үшін, рахмет сізге, рахмет Башқұртстан халқына. 20-ші жүздің екінші жартысы татар әдебиеті Әмірхан Еники дәуірі дедік. Мұна негіз болып нәрсе тұра. 20-ші жүз башында Фатих Әмірханнар, Шәриф Камаллар, Ғалимжан Ибраһимовлар. Әмірхан Еники Ғалимжан Ибраһимовтың өзінің ұстазы деп санайды. Татар әдәбиятын үй-үр яңа юғарылыққа көтерелер. Мәселен, Ғалимжан Ибраһимов романнары, ол дүния күлем мәғлүм романнар білен бір дәрежеде тұрырлық романнар. Татар әдәбиятының шушы өзгерішлерін, шушы яңалықларын совет шырында Әмірхан Еники қойтара. Татар әдәбиятына ол символлаштыру, модернистик олымларыны қойтара. Мәселен, психоанализдің, психологизмның оған ағышы алымын қойтара. Постмодерн әдәбиятының ең түп поэтик жігері шушы оған ағышы алымы білен бейлі. Әміні Әмірхан Еники қойтара. Әмірхан Еники әдәбият әсерлерін дүния көлем таныту керек. Рәсей мәдениетінде таныту керек. Шынки, әйткенімші, әгер аны заманында Шыңғыз Айтматовны тәржіме әйткен кібік, Шыңғыз Айтматовны тұратқан кібік тұратқан болсалар, ол Рәсей көлем енді тонылған болыр еді. Шынки, ол уақытта Рәше әсерін болсын, әйтілмеген васиетіні болсын, нәқ мінә Мәскәу әдәбиятшылары, нәқ мінә Рус әдәбиятшылары көтеріп мақтый, алмақтый. Милли әдәбиятларда бұл әсерлер уақиға деп әйтәлер. Қысқасы, рус әдәбиятына, рус тіліне тәржіме етінің, һәм башқа тілдерге тәржіме етінің жиддилігі күн қодағында. Шынки, татар әдәбиятына бәйе шушы классик мирас ошабара.
тәржимәшләр генә булсын. Еникенең үзе кебек затлы тәржимәшләр булса, бу әсәрләр, әйткәнемчә, рус халкы күңелендә, башка халыклар күңелендә гаҗәеп яңгыраш алачак. Чөнки аның әсәрләре поэтик яктан, поэтик җәһәттән рус әдәбиятын, татар әдәбияты белән тоташтырып торучы, гомумән Рәсәй әдәбиятлары белән тоташтырып торучы бер алтын багана булып тора. Тәрҗемә мәсьәләсенә килгәндә ул җитди әйбер. Менә бүгенге көндә бер әйбер әйтим әле. Татар әдәбияты француз телендә дөнья күрде. Мәсәлән, Роза Туфетулованың Әйме, «Язмыр жилі» романы дүрт тілдә, түрік һәм француз тілләрендә шул исәптән дөнья күрде. Йәйсә Ленар Шәйхның шигырь җыентыгы, шулай ук татар, хәзерге татар прозасы антологиясы дөнья күрде. Француз телендәге тәрҗемәләр. Тәрҗемәчеләр бар, ләкин рус теленә тәрҗемәләр тәрҗемәгә килгәндә, миңа калса тәрҗемәчене бик сак сайларга кирәк. Чөнки күпчелек тәрҗемәләр барыбер рус теленнән бара. Француз теленә дә, немец теленә дә, инглиз теленә дә. Шуңа күрә менә без инглиз телле тәрҗемә белән тәрҗемәче белән эш иттек бирдә. Бу очракта да шулай ук без тәрҗемәчен сайлаганда бик сак булдык. Кыскасы, тәрҗемәчеләр бар, юк түгел. Һәм чын мәгънәсендә мин хәзер фамилияләп атамыйча гына Әмирхан ики үзе дә үзе әсәрләрен тәрҗемә итүгә бик сак якын килгән булган. Һәм ул шулай ук үзен тәрҗемә итүчеләр белән канәгать булуын белдерә. Үзенең әсәрләрен тәрҗемә итүчеләр белән канәгать булуын белдерә. Гүлфия ханым, мына тагда әһли ислам галимләре без булай диләр. Башка милләтләрнең мәдәниятен өйрәнә белмәгән милләт тормыш сәхнәсеннән бөтенләй югала, югалуы мөмкин дигән. Инде үзен тәнкыйтьләү кабилиятен югалткан милләттә тормыш сәхнәсеннән югалуы мөмкин диләр. Ә бит мына Әмирхан бабабыз еники үзе әйткәнчә, тәнкыйт дөрес булса, ул дару дияр иде. Ә тәнкыйт дөрес булмаса, ул агу дияр иде. Әйтегез әле, Әмирхан бабабыз менә бу башка мәдәниятләрне өйрәнү, тәнкыйт мәсьәләләренә ничек караган? Әмирхан инеки беренче чиратта башка әдәбиятларны өйрәнүгә генә түгел, башка телләрдә безнең әдәбиятыбызны таратуга бик уңай караган. Заманнар үзенчәлекле бит. Ул бик тә Төркиягә, әйтик, төрк телендә басылу мөмкинлекләрен караган. Үзенең әсәрләренең төрк халкына, төрк телендә яңгыраш алуын бик теләгән. Инде Рәхмәт Фатих Котлыга аның Ялганны яклау мәкаләсендә тәрҗемә итте. Әйтелмәгән васият хикәясендә, башка әсәрләрендә тәрҗемә итте. Аннары Рәхмәт алып Эрен Димиркайга уланы тәрҗемә итте. Кыскасы, рус теленә тәрҗемәләре шактый. Ул төрле серияләрдә басылды. Мәсәлән, бу әле безнең соңгысы гына, алар ул шактый дөнья күрде. Ул үзенең әсәрләренең башка телдә яңгыруын бик көтә. Хәтта ул безнең Йолдыз Халиуллин белән аралашып, үзенең әсәрләренең урда теленә тәрҗемә ителүен дә һәм анда дөнья күрүен дә нәндә ирешә. Кысан вакытта билгеле. Ул вакытта әле алай тәрҗемә иттерү мөмкинлекләре яисә чит илләргә йөрү мөмкинлекләре иркен булмый. Кыскасы, тәнкыйткә килгәндә, Әмирхан Иникиның турында мондый фикер йөри. Сак булган диләр, әйтәсе фикерен әйтмәгән диләр. Ләкин мин бүгенге әңгәмә барышында инде аның Ялганны яклау мәкаләсе нигезендә раслап үттем. Әйтәсе килгән фикерне җиткергә тиешле, ул җиткерә алган фикерне ул бер вакытта да әйтми калмаган. Ул тәнкыйтьли белгән, һәм тәнкыйт аның публицистикасында татар драматургиясына, татар театрына мөнәсәбәтле тәнкыйт.
Onları etik edebi mirasqa bəyli tənqid şoqdı kin yangraş ala. Özünə qorağanda ol bulay. Məsələn, sonqı kitab romanımını min indi bir tapqır dünya körgəndən son yongdan qoy bir ülüşləri cenzuraga yoramı digəş yongdan yazara qoşdular. Yoraqlaşu deyip sanayım. Yonadan yazarga tilemeyim dey. Yazmay. Özgertmey. Lakin tulu halde bastıruların kütem dey. Tulu halde bastıruların tilim dey. O bizim üçüncü tomda dünya kurdu. Şundan son, onun eserleri, bu nindigine eserlerin olsak da en birinci günlerden başlap. Minim edebiyatka yolum bir katla ola buldu. Mine Mirza Malaya bulgan için yaratmadılar. Tenkitlerge yine turdular dey. Hem o tenkitini bir ciddi kabul ite. Yüreğine yakın kabul ite. Üzgerirge yine aşık melekin. Kıblasın bir vakitte de üzgert melekin. Mesela Reşe Povesti hem 57. yılda sos şişege yazılgaş da kiri yazarga iteler. Çırıp kaldırga diyen kinyeşler jitkireler. Bastırma yaşakların iteler. Kitmey, üzü sızgan yıldan, ki sızgan yıldan kitmey, yazu namus işedey. Hem sos şişeginde, reşeni de ol üzgertmey. Boşka eserlerine münasebette reşenin tarihi gümmen kızıklı. Bəxəslər Məskəvde bara, literaturnaya gazetada. Tatarlar reşeni sovet zamanın tasvirlamagan bit bu. Mında sosialistik realizm yok bit, deyip dərrəu şıqalar. Şunda Rus yazışıları Məskəvdə Rəşəni yoklap şıqalar. Bu Tatar ədəbiyyatında, Rəsəy ədəbiyyatlarında, milli ədəbiyyatlardağı vaqiqa bit bu deyilər. Eytilməgən vasiyyət nə şul isəbdən şula yoklap şıqalar. Kıskası bu mu eytik Əmirxaniki bir vaqtta da qıbladan şitləşmi. Ул совет әдәбиятты кушкан тәләпләргә буйсына алмый, буйсынмый, аз яза, ләкин бәрәкәтле яза. Үзе дә әйтә, аз яздым мин ди. Аз сәяхәт иттем, менә монсын ашар ди. Ләкин аз язуына үзен гаепләми, чөнки ул язганын узак яза, тәфтишләп яза, җиренә җиткерә. Мин Əsərlərim unutulmaz bolar, unutulmazlıq bolar deyib şanam. Oquşum mini unutmaz, yaratıb oqır deyib şanam, deyib eytə ol. Əlifba turunda ol yaza. Sonu kitab romanda da ol turda yaza ol. Ləkin onu in burşuğanı ənə şuşu mirasının iski imlada soqlanğan mirasının yuvalmaz katı işliği. Mine onu nersə burşi. Ul alfavitinin alifbanın uzgarıını kirilisa kuşuge burçulgan demez idim min ana. Lakin ul mirasının soqlanığı işin utyuta. Ayrıca onun Sağit Sünşeleyni yoklap şıkkan hizmetleri var. Şuluq Abdullah Tuqay turundağı məqalesinde de ul bu temağa fikir yürte. Hem en mühimi, onu en burşuğanı, ul Tatar tili, Neşuşa Şerif Kamallar, Fatih Amirhanlar, Galimcan İbrahimovlar tili bulup saklansın idi, üzgermesin idi. Hem Tatar mekteplerinde Tatar edebiyatı, Tatar tili üretilsin idi, degen fikrini bikte yoklap şığa, bikte ütkere 90-cı yıllarında publicistikasında. Sonu yıllarda ul negizde publicistik hizmetler yazabildi. Mühabbat etkenler, mühabbat kürür, süygan kişiler süyülür, unutmagan kişiler unutulmaz.